Ассалаумалейкум. Мüşterilerden biraz bu indeydi haraçı. Kanselerski dedik. Bismillah, Allah razı olsun. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuh. Biz indi sizni bilan tanış, amma lekin tomoshabinlar balki hali sizni bilmaylar. Belki uylamıyorlar da mana shunday uyushma bor deb. Chunki belki ularning turmushlarinda bitinisi yaxshi, birinde problemi yo'q. Ammo bilsinlar hali ular mana bizning shaharimizda bor shunday uyushma. Nishik atala ham o'zingizda o'z turingizga aytib ketingizlar. Bu uyushmaga bıйыл 35 yıl bo'ldi. 1988 yılının avgustunda uyushgan uyushma bu. Hozirgi kunda 35 yıl. Mine biz endi bu binadagına da 2006 yıldan основной ansın aytib o'tam endi юридически bizning To'qay birde. Mında endi faktически gana. Chunki biz qo'yda bersalar shunda barga riza, chunki bizga administratsiya tuli безвозмездно договор бар bizning, что алар bizga bütün evlerini buшлay bererler. Sular, otlar, менә шушы бинага biz bir тиен акча. Коммунальный расход юк инде. Юк, расходлар, элхамдулиллах шөкер, коммунальный расходлар юк. Но башка яктан biz общественный организация булгач, безгә бар bütün evlerini de үзебезгә изнеп табарга туры килә. Бүгенге көндә uyushmada 940 kişi. Min keldim 2001 yılda 1000'den artık kişiydi. No hazır bitindi ulugaygan sayin mindegiler 18 yaştan üstte. 18 yaştan üstte bulganlar kilesi kile 27 yıllarda var. Elhamdülillah isen soğlar. No bu yıl 60 kişi bizning естественный убыль деп айтабыз. Кимдир көчүп кетти, кимдир инде үлүп кетти. Менә шуңа күрә бездә кеше шул 940-ка. Но biz килгән кешене барсында учетка куябыз. Безнең теркәлә торган дәфтәребез бар. Аларның заявление язалар. Мин һавадан алып аларны монда куя алмыйм. Менә бит районнар әйтә: "Эй, соцзащитага барабыз да алабыз", ди. Юк, мәйтәм. Син аның кем икәнен беләсеңме? Мин аның бунукларын да беләм, мәйтәм, кем исемен. Шуңа күрә мин аны күреп, сөйләшеп, нинди максат белән килдегез? Нәрсә эшли аласыз? Ничек? Гафу итегез, бүлгән өчен без азыр кирелә. Менә алар киләре нәрсә өметләнеп? Менә мисал өчен аларга сезгә килү нинди файда дип? Аларга килүдән безгә файда юк. Менә элегрәк бар ел әзгенә файда. 2001дә мин килгәч хатлар яза башладым колхозларга, совхозларга, земляки, алар бәрәңгеләр биреп, кәбестәләр биреп. Ул вакытта 2006 елга хәтле булды ул. Димәк, бу авыллар булсынмы, ул вакытта ничек атала иде? Колхозлар түгел бит инде. Совхозлар, коллективный хозяйстволар, инде земляки бит инде. Алар ничектер теге ниндер өлешне чыгарганнар. Без хат язып, сырыдырыйк менә. Может быть, шуның хәтле бәрәңге, или кәбестә, или кеше. Ну, беләсезме, шундый җирләр бар иде. Көнбагыш майлары бирә торган менә. Андый җирләр бар иде. Ул вакытта нык булыштылар. Шуңа күрә кеше монда килде, кеше килде. Монетизация башлангач 2005 елда хәзер кешенең безгә берәүдә бирмисез, нәрсә бар монда, без взнос түләп торырга тиеш диләр. Но бит инде кеше эшләгән җирендә профсоюзга түли бит инде. Ул шул ук елына 50 сум, аны 12гә бүлсәң, ул күп тә түгел. Без менә шул взностан торабыз менә. Бу кыягызлар, ручкалар, карандашлар. Интернет та бит безнең юк. Интернет бездә юк. Чөнки безнең җәмгыятьнең башлары Казанда. Региональная организация. И аннары соң инде бөтен Россия җәмгыяте Москвада. Без менә шундый организация. Монда без сорап кына йөри алабыз. Алар миннән тоже бик күп әйбер тәкъдим итә алмыйлар, чөнки мин буларга не касаюсь. Но без бергә эшлибез. Бергә эшләгән чагында җиңел
Миңа бик җиңел инвалидлар менә соцзащита әйтә икән, менә шуның хәтле инвалид шунда шул көнгә мин аны эшлим. Миңа ул бик җиңел. Чөнки алар барсын да белеп бетерми бит инде. 16 меңнән кемне чакырсыннар алар? Минем списогым бар. Списоктан телефоннарын, элекке телефоннар булса да, яңа булса да табып, мин аларны чакырам. Монда килеп, менә нәрсәдер өмет итүләре монда юк. Но күбрәк взнос түләргә киләләр, менә шушы Ураза бәйрәме алдыннан, Корбан гаете алдыннан инде. Чөнки нәрсә булса да, мин аларга әйтәм, менә шул вакытка килегез, шул вакытка килмәсәгез, мин көн дәверендә әйберләрне биреп бетерәм дим. Корбанлыкка. Менә аны бит бөтен кешегә дә бирәләр, калдырыгыз. Минем холодильнигым юк, мен әйтәм, мин аны калдыра алмыйм. Сез килмәдегез, ярар, менә мин килермен әле иртәгә, бәлки ул булмый, мин икенче кешегә шалтыратам да, аны битәргә кирәк. Алай булмый. Әле хәзер Корбан бәйрәмнәре җәй көннәргә туры килә. Шуңа күрә без ит белән бик мәшәкатьләнәбез. Безнең максат бит инде, гомумән максат дини. Максаты ул менә шул кеше, ул шул Корбан итен авыз итәргә тиеш. Шулай бит инде. Әлбәттә, ярый аны ел дәврендә тотарга ул итне бер проблема юк, әмма ләкин җәйгә күчкәч, хәзер Корбан чалына җәй көне, тизрәк бу итне безнең мәчеттә бар морозильниклар яхшы, әмма ләкин без күпмедер туңдырып аны таратырга тиешбез. Без аны калдыра алмыйбыз мәчеттә. Чөнки мәчет ул без Корбан итне ашап утырмыйбыз анда. Без аны таратырга тиешбез. Тизрәк. Шулык фитра садака. Фитра садаканың бит әле аның хәтта вакыты билгеләнгән. Тагын да катыра. Ул мисал өчен без фитраны хәтта бәйрәмгә хәтле таратырга тиешбез. Шуңа күрә менә сезгә рәхмәт инде, Алла разый булсын. Сез безне бик җиңеләйтәсез, чөнки безнең менә шул егетләр, мисал өчен мәчет егетләре шәһәр күләмендә тараталар. Без бит стостар белән эшләйбез. Старший подаман, әмма ләкин монда сезгә китертеп, сез әле моннан бераз күп дә таратасыз. Шуңа күрә Аллаһ рәхмәтләре яусын. Машиналы кешегә список бирәм, менә син беләсең, шушы адреслар буенча син барасың, син менә шушы адрес буенча. Килгәннәр килеп ала торганнарының теләкләре булса, монда килеп алалар инде. Аңлашылды. Сорау. Менә сез әйтәсез, сездә менә теркәлгән 940 кеше. Шулай бит инде. 18 яшьтән һәм инде олорак. Алар тумыштанмы шундый, я инде шипен, инде шундый бер менә кем? Инвалидларның менә монда күбрәге шушы сир белән үзләренең эшләп чыккан җирдән соң алынган инде. Травмалар алганнар да бик күп. Инвалид детства дибез инде без аны. Улар бит инде тумыштан инвалид булганнар да, улгайгач алар да бар монда. Уже инде 78 яшьлекләр алар. Алар һаман исән-сау. Әлхәмдүлилләһ, шөкер, исән-сау гына булсыннар. Берсенә теләмим, берәйберне дә. Менә без беләбез, гомумән, сезнең монда инде төрле чаралар үтә. Мисал өчен, төрле ничектер нәрсәдер сез оештырырга маташасыз, каядыр җирисез, нәрсәдер алар җыясыз, ничектер кызыксындырасыз аларны. Менә ничегрәк менә бу эш алып барыла? Кемдер сезнең ярдәмче бармы? Алар үзләре катнашалармы? Үзләрен тәкъдим итәләрме алар? Үзләре тәкъдим итә дигән әйбер юк инде. Мин бит правление дибез бит инде әгъзалары бар. Аларны чакырам. Без елына 4 мәртәбә җыелсак, экстренныйда без президиумны җыябыз. Менә шундый эшләр. Шул председатель дибез без первичная организация. Менә микрорайоннарда җыела, например, 60 инвалид, шуның бар җитәкчесе. Аларны җыеп, менә аларга әйтәм, менә шундый чаралар үткәрелә, давайгыз әле шул җирләрдән барып йөреп чыгыйк. Положение бар килә безгә Министерство спортыдан, анда нинди кешеләр инвалидлар. Мәктәпләргә радуга бар безнең Саңгырауларныкы. 18-нче мәктәп с нарушением интеллекта дигән әйбер бар инде. Надежда, алар белән гел элемтәдә торып, аларга йөреп 23-нче мәктәп. Безнең әле детский сад бар, 71 4-нче класска хәтле укый торган инвалидлар күз белән анда. Барысын җыеп, менә ел дәврендә 19 спорт фестивалендә катнашабыз без. 19. Шуның 15 елы безнең Түбән Кама беренче урында булды, сборная команда. 15 ел без килсәк инде, тагын Нижнекамскалар килделәр инде диләр. Чөнки без монда
спортка бик отношениялары ул вакыттан ук Самигуллин Марат Талгатович начальник управления иде. Аның бие Бахтиозин иде. Кайда барып сорасак та шунда тренировкаларга бирәләр ул вакытта. Менә нинди төрләр Менә беләсезме, шахмат алар безнең инде иң азакка кала шахмат, шашка, чаңгы ярышы. Обязательно теннис настольный. Хәзер инде тагын бер теннис сукырларныкы. Аларның менә шушы көннәрдә булырга тиешие. Аннары соң инде нык дитә торган королева спорта дибез инде легкая атлетика. Анда нәрсә эшләр Алармы? Легкая атлетика бит киң теге. Алар өч төрледә катнашырга тиеш. Менә, например, бер инвалид хатын-кызлар 100 метр, 800 метр толкание ядра булса, или прыжки булса, алар 2003-тә беренче мәртәбә барып, 12 беренче урын алып кайткачтан безнең Мен шуңа күрә карыйм сезнең монда ниләр кубоклар бик күп. Булары елга алынган әйберләр, ел дәверенә. Ел дәверендә. Менә ничә ел эшләп, шул ел дәверендә алынган әйберләр алар. Быел без быел гына түгел инде былтыр әле без 2нче урынга чыкканбыз. Быел без уже инде 4нче урынга калдык, чөнки барырга машина юк, транспорт юк, алып барырга. Даже команда әзер булса да, транспорт юк, киемнәр юк. Акча юк дип тотыналар, суточный инде ул 300 сум бер кешегә. Но аны табалар инде. Алар тапмасалар, мин үзем табам, аны барып кайтаралар соңыннан. Быеллар менә 1-2 ел эчендә бик ни булды. Безнең гөрләп торган Түбән Кама спорт буенча артка кала башлады. Шул әйберне алып китәр кеше юк хәзер. Ел сайын 30 студент чыкты адаптивный физкультура инвалидлар белән эшләргә педколледждан. Килеп эшләүче бер кеше дә юк. Ел сайын 30 булды. Чөнки киләләр 2 көннән соң китәләр. Или нәрсәгә не устраивает, белмим. Хәзер инде хәзерге вакытта гел бүтән бошлыклар алышынып бетте. Управление спорта да. Бүтүнүсү. Мен келип хәзер яңа команда килгәч инде иншалла өмет бар. Алла берсе. Өметсез шайтан гына диләр. Ну, булыр. Ансын карарбыз. Шунда әйтеп китәргә кирәк. Без үзебез ел дәверендә 1-2 шушы чемпионатны алабыз. Безгә бирәләр. Менә быел без легкая атлетика үткәрдек. 12 район килде, Шенникта булды, бик яхшы үтте. Безгә килеп киткәннән соң бөтен район инде довольный булып кала. И менә шушы шашка шахматы ничә ел буена бездә үтә инде. Алар башка районнарны карамыйлар да, бездә беләләр, что мин аны үткәрәм. Алар Казаннан килсәләр дә мин аны үткәрәм. Элек бит әле бары пулевая стрельба. Аны бетерделәр. Без 11нче мәктәптә үткәрәдер дигән. Алар гел беренче урында булгач, мин инде уже бу мактанып әйтү түгел. Безнең спорт көчле булганын әйтәсем килә. Инвалидлар арасында мастер спортлылар бар, разрядниклар бар, кандидатлар бар. Менә мин мәсәлән үзем судья межрегионального уровня. Без бит аңлыйбыз, бу шул хәрәкәттә генә бәрәкәт бит шулай бит. Шуңа күрә менә сез хасилисез, мин гаҗәпләнеп утырам. Чөнки сәламәт кеше әле иштан кайтып диванга сузылып анда телевизор карап ята. Менә шундый теге кимчелек кичергән кешеләр бит, алар менә шундый хәрәкәттә. Аларның кимчелекләрен мин бар дип әйтмим. Алар менә. Юк, аларның андый кимчелекләре. Мин үзем дә 2нче группа инвалид. Мин үзем операциядән соң обучениелар үтеп, Советлар Союзы вакытында мин үземне уйлавым да. Уйлавым, менә йөгереп йөри, менә шушы быел бик йөрәк сбой бирде. Аны карамаганбыз инде без 17дән үк. Быел көндә ярар ансында үтәбез без аны әзрәк кенә кирәк менә передышка гына алырга, бик ашыгып йөрмәскә. Ну, Резеке, мәсәлән, килә алсурашытна булганда, без шундый бер фикергә килдек. Людей с ограниченными возможностями, они люди с неограниченными возможностями. Вот без аны гелдә әйтәбез. У нас нет ограничений.
Менә ул тели икән шулай берне эшли ул. Ничек менә карап торыгыз, менә без бит инде паралимпиадада булдык 2014-тә, менә Сочида анда карап торсаң, аягы юк. Ул таудан нидән чаңгы белә төшә. Аның күзе күрми, ул слухка ата беренче урыннар. Ул беләсез, гаҗәеп бер әйбер менә мин аның ишеләрен телевизордан гына күрсәм быел бит инде без анда булып бөтен ул хоккейда уйнаганнарын, ул көрлемкларын, ул ничек кайда кем тели, кем үзен кайда таба, шуның белән шөгыльләнә. Ну, менә саңгыраулар арасында бар безнең элеккерәк менә бер 7-8 ел назад ул универсал малайлар, кызлар. Алар менә шалтыраталар, менә качан кайда барабыз гына дип торалар. Менә ул яктан бик җиңел булды. Әле туризм бар, аны бетерделәр. Чөнки озак Балташка баргачтан Сабаның бер колесник тромб шартлап үлде. Шуннан әйтеп килдем. Фарида Идрисовна безнең бит инде бу председатель физкультурно-спортивного общества инвалидов Татарстан Республики. Мен әйтәм, бу спорт теләгән менә телекләре булган кешегә, булдырылган кешегә. Менә мин 2004-тә үзем катнаша башладым. Мин 10 ел буена катнаштым. Ул 25 метрга да менеп киттем. Ул ниләр ашада безнең команда гел беренче урында булды. Туризм безгә Нижнекамск лоси диләр. Бер генә нидә үземнең бик нитәсем яңа кешене куйым әле дигән идем. Менә шушы этапта 2нче урын алгач утырып йырладым. Беләсезме? Мин беләм үзем катнашсам мин анда булдырам икәнем. Яннарсын әйттем, юк мәйтәм бу этапка син Руслан бармысың? Мәрхүм инде хәзер. Мин үзем бу этапка китәм мәйтәм. Бөтен әйбер менә шушы безнең 19 мероприятие республика күләмендә. Ул министерство спортыдан килә торган әйбер. Ул вакытта безгә Казан помогайтәдер, судейство акча җибәрәләр. Монда просто так судья просто так эшлисе килми. Менә мин аны уйламыйм да. 4 ел булды зарплатасыз эшләдем, мин аны уйламадым да, что зарплата икән. Менә быел безне бер эшмәкәр Транснефтьне табып, Казан безне урнаштырды уже 1 елга. Мин аны уйламадым. Конечно, ул үзеңнең пенсияңнан алып интернетны подключать иткән чагында, тегеләй булай булганда, ярар борчылмагыз, биреп торам, давайгыз, барыгыз, только эшләгез генә. Ул беләсезме, ул үзе бер ни булып тора, кешегә булышкан чагында үзеңә кайта бит ул. Әлхәмдүлилләһ, шөкер, мин әйтәм. Безнең менә шул тапшыруда biz biraz şәһәрдәшләре безгә мөрәҗәгать нидер. Менә сезнең менә әйтәсе сүзләрегез бармы шәһәрдәшләре безгә? Нинди менә үгет насихат бәлки? Бүгенге көндә без инде әйтәбез, физик яктан шикләнгән кешеләргә мөрәҗәгать зоррак инде. Килегез безгә. Үзегезнең кирәк таләпләрегезне сорарга булдырасыз. Без һәр вакытта сезнең исемнән, үзебезнең исемнән сораулар биреп, ул мәсьәләләрне хәл итәргә тырышабыз. Мәсьәлә шуның өчен шишәр өчен бит ул мәсьәләләр. Проблема на то, что их решать диләр. И мәсьәлә дә шулай ук. Бүгенге көндә Түбән Камада шишелмәгән сораулар бик аздыр ул. Чөнки барсына да, бүтән сорауга да җавап бирергә тырышалар, бүтән сорауларны карарга тырышалар. Бу инде безнең элек-электән килә торган гадәтләр, әлеге бүгенге башлыктан гына түгел. Ну, мәчет әгъзалары безгә бик булышалар. Элек-электән. Безнең шундый бар. Бер әйтем инде ул хәзер инде телләребездә, әйбәт монда булса, бер-беребезгә якынрак булыйк. Шуңа күрә вместе мы сможем больше. Шуңа күрә бергә булсак, бөтен әйберләрне эшләп була.